Исәнмесез, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең Дания студиясында кунакта бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисткасы Хәния Фәрхи Биттахирова. Хәния, менә җырлап яшәү рәхәтме ул? Әйтәле. Теге җырда сүз бар бит әле матур, Салават җырлый. Яратып яшәүе авыр да, рәхәт тә дип шуңа күрә рәхәт чаклары бик күп, авыр чаклары да була инде. Җылый күзеңнән яш агып тора, тамашачыга карап, елмаеп җырлап торасың. Хатын-кыз буларак бит әле. Әйе, ул агып та төшәргә булдыра бит. Мин хәтерлим сине бер яңа ел тапшыруында җырлап җырлаганыңны. Күзеннән яш агып төшә, ул телевизорга төшкәндә языла бит инде. Әйе. Менә шул вакыт искә төшеп китте. Булды, аны ул бик матур Илгиз Закировның җыры иде. Әйе. Аның ул җыр турында сүз чыккач, әйтеп алым инде тиз генә. Бик ниндидер яңа ел алдыннан матур чара бара иде. Галиәсгар Камал исемендәге театрда. Шуннан мин шунда килеп кердем концертка. Минтимер Шәрипович Сәкинә ханым белән каршыга килеп кочаклап алды. Җылый җырлаганыңны мин җылый Сәкинә җылый, син җылыйсың дип, матур итеп аны килеп әйтте миңа, минем күңелемә бик нык ошады инде. Әйе, шулай. Була андый чаклар. Була төрле вакыт була. Ул бит инде иҗат белән бергә тормышы бергә биталар бергә тәгәдәшеп, үрелеп дәвам итәләр. Шулай. Әлбәттә шулай. Хәния, менә син инде иң күп безнең бит инде хәзер менә татар җыр сәнгатендә теге татар җыры алтын барс премиясе бар. Син иң күп премия алган, иң күп барс алган татар хатын-кызлар арасында син. Мин аны әйтәм инде шулай дип белдерәм. Ул мактану түгел, бу горурлану гына. Бу әлбәттә менә татар җыры синең башкаруындагы җырны халык үзе сайлап ала икән. Менә 14 ел рәттән сине татар тамашачысы яратып карый, яратып тыңлый икән. Бу әле син иҗатыңа бәя бирү түгел, гомумән теге алтын барс чорыңны исәпкә алганда мин. Инде синең иҗатыңны исәпләп карасак, ничә ел беренче сәхнәгә басуыңа, ничә ел була бу ел? Март аенда 30 ел була. Алла зур итеп юбилей үткәрәсе бар икән. Алла бирсә, зур итеп. Әйе, ул 4 ел аның минем Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында актриса буларак, калган 26 ел инде эстрада җырчысы буларак. Әлбәттә, театр үзенчә бер бик кызыклы, могҗизалы дөнья булса, эстрада хатын-кыз өчен бик олы, зур сынаулы сәхнә, чөнки иратка үзенчә барыбер әз генә җиңелрәктер дип уйлыйм мин. Хатын-кызга инде эстрада дигән сүз бар. Театрда төрле образга кирип була. Мин анда теге Явыз Карчыкны да уйный алам, кызны да уйный алган булыр дидем, уйнадым заманында. Эстрадада яшьлек кирәк. Әлбәттә, анда да инде мин үземнең актрисалыгымны кабызып куям кирәк. Анда кулланасыз диләр бит. Һәр вакыт ансыз булмый. Ихласлылык кирәк әлбәттә. Хәния, менә ихласлылык кирәк дип әйттең. Менә син, әгәр дә үзеңә үзен бәя бирергә кушсалар, синең характерыңа, син нинди сыйфатларны санар идең? Мин беләм сине, мин сине яхшы беләм. Ә менә үзеңә үзен. Бәлки мин белмәгәннәр дә бардыр әле. Начарын әйтмим. Шунда ук әйтеп куям. Начар сыйфат бардыр дип әйтмәс идем. Шуңа күрә теге үзең мактап торышлык, тыйнаксызлык булмас микән ул Гөлназ. Мин беренчедән артык күңелем ачык әлбәттә. Мин киң теге бөтен иратларга туры килә торган сүз, күкрәгемне ачып куеп дип, бөтен җанымны ачып куеп, барысын да сайлап тормыйча кертәм. Аның бик әйбәт чаклары да бар, бик шуңардан авыр чаклары да була. Шунысы, икенчедән мин ачу тута белмим, ачулана белмим. Мин менә без Габдулхай белән икебез дә шулай ук бер секундта вуж итеп кабынып китәбез дә шунда ук сүнеп куябыз да онытабыз шушы әйберне. Күп инде ул. Сез бит игезәкләр Икебезгә Сез игезгә 4 кеше яшисез. Сез шулай бит инде игезәкләр бит инде. Гаиләдә. Әйе, безнең Алия бездә игезәк, абыем да игезәк, сеңелем дә игезәк. Әйе. Сез бик күпләр яшисез. Киявем дә игезәк, кодам да игезәк. Без туган көннәрне башлыйбыз миннән. Әйе. Менә беләсеңме, мин синең кайсы сыйфатыңны яратам. Син теге татар эстрадасында бердән теге беренче хатын-кыз җырчы дип атыйбыз бит инде, шулай дип әйтә журналистлар да, шулай бәя бирәләр. Ләкин менә син шулай булса җирдә кала алдың. Син күккә күтәрелеп китеп,
әллә кем булмадың. Син гади да була белдең, шул вакытта горур да була белдең. Менә шул сыйфатын мин нык хөрмәт итәм синең. Иҗатыңны барып карасак, 30 ел сәхнәдә булу, шуның 26 елын эстрадада җырлау, бу бит инде шактый дәвер һәм күп җырлар җыелган. Менә шуларның кайсы, аның бит инде дәверләп бүләргә дә була. Синең Мәскәү бәйрәм ансамбле, Казандагы бәйрәм ансамбле, Чаллыдагы бәйрәм ансамбле дә булды. Бәйрәм ансамбле кире Казанга кайтты. Гомумән менә шушы иҗат дәврендә иң якын җыр дип атарга кушсак, шуны берсен генә атап кара әле. Алар бөтенсе якын дип әйтергә яратасыз сез яшьләр. Беренчедән теге баш иеп, селкеп кенә җавап биреп утырдым беренче җөмләләреңә, Гөлназ. Рәхмәт, әлбәттә, теге беренче җырчы шундай бүгенге көнгә дип бик зур рәхмәт, бик зур җаваплылык. Әмма безнең җырчыларыбыз, Аллага шөкер, бик күп. Шуларның берсе була алуыма мин бик шатман. Шундай бәя бирүләренә сезнең тарафтан да. Инде әлбәттә иң беренче уйламаганда, көтмәгәндә мин бит инде театр сәхнәсеннән эстрада сәхнәсенә атлап чыктым да, 2нче аенда ук миңа Сагынам сине Питрәш җырына, Питрәш авылына, районына заказ бирделәр. Мин аны әйткәндә, сөйләгәнем дә бар инде. 15 минут эчендә мин аның сүзен дә көен дә яздым. Рифкат Сайфетдинов аранжировка язды. Менә шул көнендә үк барып җырладым да. Күн авылына шунда ук берничә тапкыр кабатлатып җырлатты халык, һәм ул кирип тә китте, ул радиога кирип китте шул атнан ук, һәм мин танылган Хания Халидуллина идем әле ул чакта. Хания Халидуллина булып килеп чыктым. Менә әлбәттә Сагынам сине Питрәш мине автор, башкаручы, көй язучы буларак та. Ул миңа бик кадерле. Аннары язмышымның һәрбер җыр бит ул тамашачы да залда утырганда җырны көлеп тә утыра, кайсысында җырлап утыра, үзенең йөрәге аша үткәрә, ул җырны үзенең язмышына сала. Язмышы күз алдына килә. Минем әлбәттә фаҗигале мизгелдә мин үзешчән композиторлар бәйгесендә катнашканда җиңеп чыктым. Аралабу газаптан җыры белән ансыда минем үземнең сүзе дә көйдә. Ансы менә шушы энемнең үлгән хәбәре килгәндә мин сәхнәдә идем. Шуннан соң туда инде үпкәләсәң әйдә үпкәлә, мин аны ислам җыры дип Булат ага Юнусовның. Менә бар андый җырлар бик күп, чөнки хәзер 26 ел буена мин аны санаганым да юк. Бер утырып санарга кирәк инде, вакыт юк. Кызык өчен 30 еллыкка юбилейга эшләре шуны. Ничә җыр җырланды икән? Кызык бит. Әгәрдә барлап, алар арасында халык җырлары да бар. Миңа калса синең үзең иҗат иткән җырлар күпкә кадерлерәк, күпкә матуррак, күпкә якынрак тамашачы күңеленә. Уйлап караган юкмы шулай дип? Үзең генә дип әйтеп булмый, чөнки мин һәрбер авторның җырына үземнең җанымны да салам бит, күңелемне салам. Үземчә бормаларым керә, минем үземнең алымнарым керә. Аларда инде теге үз эшкәртүемдә дип әйтик инде. Шуңа алар һәрберсе миңа кадерле. Бар, әлбәттә, теге алып кына бик нык сораган авторларның тырышып эшләп бер-ике тапкыр җырланулар да салынып куялар, төшеп калалар әйе. Ул җырларым да миңа кызганыч, теге бәхетсез балалар кебегрәк. Әйе. Хания, менә без әле узганны искә алдык. Синең бит әле иҗатта яңа җырларың, яңа клипларың да бар. Әйдә бергәләп яңа клипны карап китик тә, әңгәмәне дәвам итәрбез. Рәхәтләнеп карап китик. Менә кичәгенә кызыбызның, Алсуыбызның 18 яшы тулды. Һәм мин аны ризалаштырдым клипта катнашырга. Аның зәп-зәңгәр күзләре Алсуның. Менә бу җырыбыз Зәңгәр чәчәк дип атала. Кичә менә аны кутлаганда да әйттем инде, 7 айдан мин эстрадага яңадан кире әйләнеп кайттым. Алсуга 7 генә ай иде әле. Аерылышу хисе авыр, күз яшьләре аша, аннары очрашу шатлык күз яшьләре аша. Менә бу җырга аның тексты Резида Павалиеваның бик нык салынган. Икебезнең язмышыбызга туры килә. Әйдә карап китик.
şeşek gözlerinde İncimi son yaşmı son Ni korusun müldür atıp Ni bir sözü de daşmıysan Ni korusun müldür atıp Ni bir sözü de daşmıysan Zenger şeşek mong sulanıp Qarama miňa Min özümde senin tebek Sağnutunda yanam Min özümde senin tebek Sağnutunda yanam Zenger şeşek hallerini Ekmesen de bilem bir Ağır iken ayrılılar Sağınıplar ölem bir Ağır iken ayrılılar Sağınıplar ölem bir Zenger şeşek halsizlenip Sarılma arışlarga Kavuşular gelir bir gün Birleşmik sağışlarga Kavuşular gelir bir gün Birleşmik sağışlarga Birleşmik sağışlarga Birleşmik sağışlarga Әңгәмәбез дәвам итә. Бүген безнең Дөнья студиясында қонақта Татарстанның халык артисткасы Хания Фәрхи Биктахир бар. Хания, менә иҗат итү, иҗат белән бергә тормышында алып бару, балаларны үстерү хәзер 2 оныгында бар бит инде. Аллаһ Монысы да бит быелгы 13 елда зур яңалык, бит 2нче оныкны тууы. Иң зур яңалык Ясмина безнең 4 саны төгәл булып, хәзергә бит инде гипер алга китә торган балалар туа. Безнекеләр шулай булып без күрергә өлгермәдек микән? Инде хәзер безнең теге яшь аша күрәсең микән? Шул тиклем артык өлгергән бала булып туды. Быелгы елымның минем иң зур бәхетем әлбәттә Ясмина безнең, Алия безнең исән-сау баладан котылуы. Чөнки ул бик зур әйбер хатын кыз өчен. Шулай. Гастрольләрендә күп булды быел. Мин сиңа ничә шалтыратсам да, яисә син Нижневартовскида, яисә Башкортстанда гел юлда булдың. Кайтып кергәндә юк менә. Кайтып та кергәнмәдең син быел. Әле Бу җирләрдә булдыгыз. Ике генә көн кайтуыбызга бер үзлексез
бер үзлексез юлда булдык. Ничектер шулай туры килде. Планлаштырылган графикка якын кешеләребез теге корпоратив дип әйткән сүзне яратмыйм инде. Ул чакыргач кире кагып булмый торган юбилейлар, туйлар, менә шундай. Аннары теге тагын бер ямсыз сүз килеп кирде эстрадыбызга, солянка дигән инде. Менә шундай бик күп яшь артистларны җыяларда бер-икене алга паровоз итеп куялар бит инде. Ял итеп алына андый концертларда инде шундый концертлар бик яшырак булып китте Уфа калаларында. География буенча Мәскәүдә дә, Себердә дә, Оренбургда да, Екатеринбургта да, Чиләбедә дә, Россиянең бөтен зур шәһәрләрендә булдык. Аллага шөкер, һәм чөнки инде хәзер менә Пермь генә калды. Алла бирсә Пермгә, аның Пермь янындагы шәһәрләр, Красноуфимск, Чернушкаларга менә нидән февральдән башлыйбыз. Һәм дә инде өр-яңа бусы әле яратуыңны белсәм дип атала иде. Вәгъдәңне буссаң дип аталган. Шундый бик Шундай исем белән яңа программа. Аның чөнки ул шушы темага бик күп нәрсә алып була. Бу программаны тамашачы кайчан күрәләр? Казанда турында сүз бар. Казанда мөгаен көз айларында булырбыз, Алла бирсә. Көз айларында. Һәр вакыттагыча яңалыкларым була. Бу программабызда әле бит яратуыңны белсәм дә театральләштерелгән булып, мин актрисалыгымны Рамил Миндияр белән бергәләп искә төшереп алдык. Халыкка бик ошый. Җырлап утыралар, үзенчәлеклерәк булды. Әлбәттә бик катлаулы. Чөнки халык җырчыга кул чабырга килгән. Шунда җырлый да, кай җирендә кул чабырга, кайда чәчәк бирергә, кайда ничек аңларга, ышанырга да, ышанмаска белеп утыра. Кайсы берсе хәтта Рамилгә көнлиләр, Габдулхайны жәллиләр. Ышандырырлыгы бөтен уйнагансыз демәк. Әйе. Беләсеңме, мин тагын нәрсә игътибар иттем, хәния тамашачы буларак әйтәм мин моны. Һәм сине яхшы булганга күрә, дус булганга күрә дә әйтәм. Менә узган елда 1 ел сиңа операция булганга, бу бит инде башка операция булу зур әйбер. Һәм син озак тормыйча сәхнәгә күтәрелдең. Һәм март аенда синең концертың булган вакытта 3 айдан соң әйбер. Әйе. Хәния Фәрхи сәхнәдә дип әйтишкә, тамашачы басып кул чапты. Әйе. Бу бит инде халыкның мәхәббәте, аны берничек тә мәҗбүр итеп булмый тамашачыны. Ул концерттан чыгып китәргә дә мөмкин. Басып алкышларга да мөмкин әйбер. Димәк, синең җырлар тамашачы күңелендә яши. Аллага Ярата. Аллага. Бу бит инде үзе зур бәхет. Ходай тарафыннан бирелгән бәхет дип саныйм мин моны. Менә шул мизгелдә җыламыйча түзеп җырлап кара. Әлбәттә шулай, әйе. Менә моннан күңелләр мөлдерәмә тулып, олы бәхеттән күзгә яшьләр тула. Әлбәттә, минем 4 сәгать буе операция булды, баш ачык торды бит инде шуңа. Минем галәм белән. Ара. Юк, көлеп әйтү булса да ул шул тиклем рас төшләр керә. Нәрсә уйласам, шул тиклем шушы әйберләр алдыма килеп баса, ул минем ничектер һәрбер кешедә бар бит инде. Миндә ул тоям миннән бит нык. Миңа ярты ел кая инде андый тавышларга, децибелларга, ул бит эстрада бик катынык нагрузка, бик көч килә организмга. Җырлаганда да, тавышта. Аллага шөкер, мин ничектер аннары хәтердә югалды бит минем. Мин икатна бер нәрсә дә хәтерләмим. Әйбәт кенә сөйләшкәнмен, аралашканмын кешеләр белән, телефон аша да, килгән кешеләр белән дә. Бәхетемә каршы хәтерләмим, чөнки нык авырту бит инде ул. Сызлануларымны да әз генә хәтерләп алам. Шуннан соң ай ярым вакыт узды да, миңа чакыру килде концертка. Бик якын достыбыздан, Самарадан. Габдулхайга мен әйтәм, ризалык бир. Башта мен әйтәм, үземне тикшереп карыйм. Чөнки җырның текстларын хәтердә калдыру берәйбер әле, икенчедән бит аранжировка, һәрбер аның куплетында ул теге югары математик шикелле. Хәзер һәрберсе ничек 3 сәгать ярым бит инде бу хәтерне кире кайтарырга, яңартырга кирәк. Бүлмәмә бикләндем дә, беләсең бит минем үземнең артист бүлмәм бар. Бер кат программаны үтеп чыктым. Аллага шөкер, барысы да истә. Сәхнәдә чыккач хәзер мен әйтәм, ничек булыр. Ай ярым вакыт узган. Шуннан төгәлләдек тә, тәвәккәлләдек тә, без ансамбль белән җыелышып чыгып киттек.
Жігітлер янымда басып тұралар, көріп тұрам көзлерінде міне толы енді мүлдіреп тұралар. Қорқу, әр бірсінде менің үшін бұршылу, меңнәрін қойырағына тұралар. Еғылып кетерсің, ол баш мәселесі бит. Ханеп әз жырла, нұқ күш берме, әйді қысқаттабыз. Міне шуша жезансан кіріп бет, тарт қалайлан мен бұл етемді. Сені тыйып тұрап болмай өсіқіне үзіні күн етегі бет. Әйтерсіңле ештай. Шул хәтләйбәт эшләп чыктык. Залда жылағаны жылады, күлгәне күлді. Гадәттәгедән дә әйбәтрәк концерт үтте. Шуннан соң бөтен гримерныйга кирдем дә, шулай утырдым да, митәм, нәрсә булды бу? Хәния, Аллага шөкер бит. Димәк, гаиләм өчен яши алганымны беләм, өйдә инде мин үз эшләремне эшләп йөрдем. Әйбәт кенә яхшы, тамашачы өчен, җырчы буларак кире кайттың бит, хәгәрен генә. Күз яшы җегетләр килеп кирделәр. Грим бүлмәбезне тутырып, иң алдында Рамил тора. Хәния, рәхмәт сиңа дип. Күзләрендә аларның да яшь, шулай баш иеп рәхмәт әйттеләр. Менә бу тормышның, иҗатның иң бәхетле бер мизгеле, әлбәттә, аның өчен әллә нинди сынауларны үтеп яшәргә дип уйлыйм. Шуның җирендә бар бит шундай. Яшәгәли. Хәния, менә безнең әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Алда яңа еллар. Без 2014 елга аяк бастык. Яңа ел, ат елы килә. Монда да эшләргә инде эшләгән кешегә бит. Менә синең теләкләрең нинди булар? Беренчедән, ат елы, теге халыкта шундый сүз бар бит. Эш бәхет ул. Эшләгән өчен түләсәләр, икеләтә бәхет диләр. Әйбәт итеп, матур итеп. Ат елында әлбәттә үз эшеңнән тәм табып эшләргә һәрберегезгә, хөрмәтле тамашачыларым, кадерле якын кешеләрем, туганнарым, мин сезгә барыгызга да телим. Әмма акыл белән эшләргә, тай кебек рәхәтләнеп, җитез булырга, сәламәт булырга, күңелләрегездә гармония булсын, күңелле җырлар гына шыңлап торсын кылыкларыгызда. Һәм шушы матур җырлар арасында минем җырларым да булсын. Мин сезне һәр вакыттагыча ихлас күңелем белән бик нык яратам. Рәхмәт сезгә. Җырларымны, иҗатымны олылап мине бәхетле җырчы гомере миңа бүләк иткәнегез өчен. Амин, шулай булсын. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта халкыбызның яраткан җырчысы, 14 Алтын Барс премиясе, Татарстанның халык артисткасы Хәния Фәрхи Биттахирова.